Хәзер практик өлешкә күчәбез. Беренче бирем. Таблицадагы буш урыннарны тутырыгыз. Сезгә аңлатмалар тәкъдим ителгән терминнарны табарга. Аңлатмалар: шумерлар, шамаш, синга, эя, мәктәп атасы, мәктәп уллары, зур абый, таяклы кеше. Шумерлар елгары өлкәдә яшәгән халык. Шамаш кояш алласы, синга ай алласы, эя су алласы, мәктәп атасы укытучы, мәктәп уллары укучылар, зур абый укучыларга үй эшләре язылган балчык такталарны тикшерергә ярдәм итүче югары сыйныф укучылары. Таяклы кеше тәртип сакчысы. Икенче биремгә күчәбез. Бирелгән үрнәк нигезендә үзегезгә мисаллар төзеп карарга. Өченче бирем. Аллаларны аңлатмалары белән туры китерергә һәм укулар ярдәмендә тоташтырырга кирәк. Хәзер экранга карап, җавапларыгызны тикшерегез. Шамаш кояш алласы, уңдырышлылык һәм мәхәббәт алласы Иштар, Эя су алласы, ай алласы Синга. Укучылар, шуның белән безнең бүгенге дәресебез тәмам. Киләсе дәрескә кадәр сау булыгыз.